Шығарылышыбызны актуаль әңгәмә белән дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Россия суд приставлары федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча баш идарәсенең махсуслаштырылган суд приставлары бүлеге хезмәткәре Динар Гыймаддинов. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Исәнмесез, Динар әфәнде? Исәнмесез. Менә инде суд приставларының махсуслаштырылган бүлеге нәрсә ул, нинди эшләр башкара һәм менә республикада инде күптән эшли торган баш идарәдән нәрсәсе белән аерыла? Суд приставларының махсус бүлеге ул махсус рәвештә үтәлә торган эшләрнең махсус бүлеге. Безнең бүлек электә эшләйде, баш идарәгә буйсынайды. Федераль суд хезмәтендә аерым махсус идарә барлыкка китерергә карары чыккач, безнең бүлек шул идарәгә буйсына башлады. Без дәүләт органнары тарафыннан суд карарларын үтәтәбез һәм инде ришвәт алучылардан штрафларны һәм инде дәүләт кеременә бурычларны түләттерәбез. Үтәлеше аеруча мөһим булган эшләрне гамәлгә ашырабыз. Ришвәт алучылардан җинаять штрафларын түләттерәбез. Дәүләт бюджетына түләүләрне 100 миллион сумнан артык бурычларны түләттерәбез. Шуннан соң социаль әһәмиятле эшләрне башкарабыз. Ул да булса дарулар белән тәэмин итү, торак белән тәэмин итү, санитар-эпидемиологик иминлекне тәэмин итү эшләрен башкарабыз. Даруларны да сезнең аша алалармы? Ничек бара бу эш? Даруларны да безнең аша алалар. Андый дарулар, препаратлар бик кыйбат булырга мөмкин. Аларның бәясе берничә миллион сум тәшкил итәргә мөмкин. Шул очракта пациент үзе, яисә бала турында сүз барганда, аның ата-анасы судка мөрәҗәгать итәргә тиеш. Суд шуннан соң препарат белән тәэмин итәргә дип карар чыгара. Аннары башкару кәгазен алгач, бу кәгазне безнең бүлекчәгә тапшырырга кирәк була. Шуннан соң суд приставы барлык мәҗбүри үтәү таләпләрен, мәҗбүриләү чараларын күрә ала. Вазифаи затларны суд карарын үтәмәгән өчен җинаять җаваплылыгына тарта ала. Аннан соң менә торак белән тәэмин итү эше дә бар дип беләбез сездә, бу ничегрәк бара? Торак белән тәэмин итү эше буенча бу бик мөһим юнәлеш. Без ятим балаларга торак белән тәэмин итүне кайгыртабыз. Татарстанда бу хәл шактый иминлекле, ләкин төрле очраклар бар. Мәсәлән, былтыр безнең 39 торак белән тәэмин итү башкарма эше бар иде. Аларның 8-е торак белән чаралар күрелә әле. Эш бара. Эшләр бара. 31-е инде торак белән тәэмин ителде. Без бу сорау буенча Мәгариф министрлыгы белән тыгыз элемтәдә торабыз. Бурычларны акчалата түләтәсезме? Әйе, әлбәттә, без бурычларны акчалата түләттерәбез. Безнең әһәмиятле юнәлеш ул Татарстан Республикасында теркәлгән барча юридик затлардан салым бурычларын түләттерү. Чөнки түләнмәгән салымнар ул төзекләнмәгән мәктәпләр, юллар, балалар бакчалары һәм башкалар. Мәсәлән, 2023 елда без 1 миллиард 926 миллион сум салым бурычын түләттердек. Быел инде 850 миллион сум акча түләттердек. Зур эшләр башкаргансыз дип әйтәсе килә. Менә сезнең эш тәҗрибәсендә иң катлаулысы нәрсә ул? Иң катлаулы мәсьәләләр ул аеруча зур финанс чыгымнарын таләп итә торган эшләр. Инде суд карар чыгаргач, дәүләт акча бүлеп бирергә тиеш, подрядчы яулап, эшне башлап җибәрергә тиеш. Юллар, рөхсәтсез чүплекләрне бетерү белән сез ни рәвешле бәйле? Экологик проблемалар әһәмиятле һәм мөһим юнәлеш. Быел без 12 башкарма эше башлап җибәрдек. Тиз арада хөкүмәт андый чүплекләр табылган урыннарга без суд приставы тарафыннан күрсәтмәләр җибәрдек. Шул күрсәтмәләрне алгач, инде алар башкарылырга тиеш. Вазифаи затны әгәр дә судның карарын үтәми икән, без җинаять җаваплылыгына тарта алабыз.
Үзеңә карата башкарушы кузгатылганмы, юкмы икәнен ничек белергә? Мәсәлән, кеше белмәскә дә мөмкин. Сез аны госуслуги сайтына кіріп, шәхси кабинетка кіріп карый аласыз. Шунда суд приставы мәгълүматлар да җибәрә. Онлайннан инде бурычларны түләргә дә мөмкин була. Безнең бүлектә кабул итәләр. Адресы Казан шәһәре, Курская урамы, 3нче йорт. Безгә рәхим итегез. Менә сездән нинди киңәшләр булыр икән? Бездән киңәш ул бурычларны калдырмау, барысын да түләп бару. Һәм инде суд карарлары чыкса, суд карарларын бөтенесенчә үтәп бару. Динар әфәнде, шундый файдалы киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.